сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Дөньяның төрле җирләрендә яшәүче милләттәшләребезне барлау безнең бурыч. Күркәм гамәлләр кылып, үткәннәрне киләчәк буынга җиткерү халкыбызның максаты. Бу эштә безнең тапшыру да армый-талмый хезмәт итә. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Свердловск өлкәсендә татар мәгарифе көннәре узды. Нәтиҗәсе хакында үз хәбәрчеләребез. Топонимик атамаларының шушы җирле халык теленә таянганын, диалекталь вариантларын үзләренең авылларында һәм татар әдәби телендә ничек булганлыгын укытучылар бик җиренә җиткереп аңлаталар. Ижауның 107-нче балалар бакчасында 16-нчы тапкыр татар төркеме тупланды. Әти әниләр белән инде без менә мастер-класс уздырдык. Калфак тиктек, түбәтәй тиктек. Әти әниләргә ул бик нык ошады. Оренбург өлкәсе Татар Каргалысы авылының 230 еллык мәчете. Бу хакта Фирүзә Әбсәләмова сөйләр. Кушманара исемендәге мәчет Екатерина патша вакытларында салынган. Совет власти вакытларында революциядан соң бу мәчет эшләп торган. Пермь крае Барда районына 100 ел. Бу бәйрәмне Казанда да билгеләп үттеләр. Мусульман халкына Мәккә кебек Казан безгә шундый. Без анда шундый татарлыкны яратып яшибез. Татарча аралашып, мин хәзер дә көләм, без урыс телендә, татар телендә укыган кешеләр. Әнә шундый кызыклы һәм мөһим видеоязмалар әзерләдек без сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Беренче булып Свердловск өлкәсенә юл тотабыз. Свердловск өлкәсендә татар мәгарифе көннәре узды. Беренче көнне Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы делегациясе Түбән Серга муниципаль бүлгесенең Шәкүр авылында, Әртә шәһәр бүлгесенең Әҗәгыл авылында һәм Красноуфим бүлгесенең Сүзге авылында этномәдәни компонентлы белем бирү учреждениеләрендә булды. Бу очрашуларның төп максаты республикадан читтә татар мәгарифен саклау һәм үстерүдә булган проблемаларны ачыклау гына түгел, дәреслекләр, китаплар белән ярдәм итүдә. Тулырак Уралдагы хезмәттәшләребез сюжетында. Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министрлыгы делегациясе татар мәгърифәте көннәре программасы кысаларында даими рәвештә Россиянең төрле төбәкләрендә эшлекле сәфәрләрен кыла. Бүген алар Свердловск өлкәсе Түбән Серга муниципаль районының Шәкүр авылы мәктәбендә. Мәгариф учагының заманча бинасын узган гасырның 85нче елларында төзиләр. 2012 елдан аны Илүзә Абдрахманова җитәкли. Урал дәүләт педагогия университетын тәмамлаган 4 бала анасы туган авылында яши һәм эшли. Түбән Серга районының иң борынгы Шәкүр авылында без яшибез. Безнең балаларыбыз, апаларыбыз, әниләребез татарча сөйләшергә тырышабыз. Урыс балалары да мәктәбебездә укый. Алар да төрле чараларда, мероприятиеләрдә, соревнованиеләрдә катнашалар. Шәкүр авылы атамасы татар исеменнән барлыкка килгән. Шөкер, ягъни мактау, данлау һәм рәхмәт мәгънәсенә ия. 2015 елда Шәкүрлеләр саланың 480 еллыгын билгеләп үткән. Түбән Серга районының 3 татар авылы Акбаш, Уфа шигыре һәм Үрмәкәй кебек үк Шәкүрдә эре рус салалары һәм Михайловский шәһәре белән уратып алынган. Моңа карамастан авылдагылар телен, гореф-гадәтләрен һәм милли үзенчәлекләрен саклап кала алган. Бу һәм башка мәгълүматларны Шәкүр һәм тирә-юнь авылларының топонимикасы дип аталган осталык дәресендә Лифина Юнусова һәм Җәмилә Исмагыйлова җиткерде. Укучы үзенең авылының тарихын өйрәнә, андагы географик атамаларны өйрәнә, аларның кайдан килеп чыкканын өйрәнә һәм татар теленең гаять бай шундый сүзлек запасы белән очраша. Татарстан Республикасы делегациясенә күрсәтелгән 2нче мастер-класс укучыларның милли гореф-гадәтләр аша ата-аналарының мәдәнияте белән танышуына багышланган иде. Тамбурлы кайыну бик күптәннән барлыкка килгән. Минем әбием буш вакытларында шигенә торган иде. Кичкенә вакытта күрә идем. Үсә торгач үзем дә кызыксына иттем. Тамбур кайыну материалга төрле җепләр белән бизәкләр, чәчәкләр күчерү. Эш башында безгә төрле төстәге мулинә, ирис җепләре, энәләр һәм чиге өчен крючок, койчы, материал, трафаретлар кирәк.
Дәресне 7-нче сыйныфта укыган Виктория Вахитова һәм Рената Әхмәтгәрәева алып барды. Тамашачыларга алар тамбур чигүенең усулларын һәм атламнарын күрсәтте. Укучылар белән бергә кул эшләрендә кулланыла торган фигыльләрне рус һәм татар теленә тәрҗемә итте. Укытучы шундай методик яктан дөрес иттереп мастер-классына корган укучылар безнең фигыльләрне дә таптылар. Шушы техниканың кайчан килеп чыкканында өйрәнделәр. Дәрес фрагментында күрсәттеләр һәм менә килгән кунакларга безгә бит инде Урал татарларының менә мондый милли үзәк бизәкләре бер ачыш булды. Бик матур булды. Рәхмәт укытучыларга, остазларга, балаларга безнең телебезне, милләтебезне шулай саклап торганыгыз өчен һәрвакыт аша хезмәттәшлектә яшәргә насыйп итсен. Бүген Шәкүр авылы мәктәбе Свердловский өлкәсе Түбән Серга муниципаль районында татар көрәше буенча үзәк булып тора. Нәкъ биредә физик тәрбия укытучылары һәм өстәмә белем бирүче мөгаллимнәр өчен семинар практикумнар уза. Шәкүрдә билбау көрәше һәм самбо усулларын малайлар гына түгел, кызлар да үзләштерә. Укучылар сүзләренчә, көрәштә алар үзләрен формада тота алу һәм ыргылышлар ясау осталыгы җәлеп итә. Көрәшнең роле шәхесне үстерүдә бик зур дип уйлыйм. Ул безнең милли бренд булып тора, татар халкының милли бренды булып тора. Һәм инде без берничә төрле яктан керәбез бит татар телен өйрәнүгә. Аңа да минемчә ул бик ярдәм итә. Иң беренче башта кеше көрәш белән кызыксынып китә. Аннары аның каян килеп чыкканын, нинди халыкка караган һәм инде һичшиксез аның халкы белән дә кызыксына башлый дип уйлыйм. Шәкүр авылында Свердловский өлкәсенең башка салаларында кебек үк балалар татар телендә иркен аралашсын өчен туган тел һәм әдәбият дәресләренең саны гына җитми. Һәм Татарстан делегациясе билгеләп үткәнчә, биредәге укытучылар бу бушлыкны башка предметлар белән интеграция аша да тулыландырырга тырыша. Ярдәмгә география, тарих, рәсем һәм физик тәрбия кебек дәресләр килә. Укытучылар коллективы бер команда рәвешендә эшләп, укучыларда туган якларына карата мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияләргә тырыша. Чөнки татар теле сакланса, авыл да юкка чыкмас. Ә булай булса, шәкүрлеләр өчен якты киләчәккә өметләре дә сакланып калачак. Ләйсәнә Сыдретдинова, Әлфия Габдушева, Юлия Шлентова, татарлар, Свердловский өлкәсе. Хәзер инде мәктәп укучыларыннан тагын да нәнирәкләргә күчик. Ижауның 107-нче балалар бакчасында тәрбия эшләре татар этнокомпоненты нигезендә алып барыла. Балаларының туган телне камил белүләрен, үз халкының тарихын өйрәнергә омтылуын, мәдәниятебез, сәнгатебезне үзләштереп үсүен теләгән әти-әниләр сабыйларын 107-нче балалар бакчасына бик теләп китерәләр. Балаларга милли тәрбия бирү өчен барлык шартларда тудырылган. Быел бакчада 16-нчы тапкыр татар төркеме тупланды. Шул уңайдан зур бәйрәм узды. Тулырак киләсе сюжетта. 107-нче санлы Энҗи балалар бакчасы агымдагы елда 16-нчы тапкыр сабыйларны татар төркеменә кабул итте. Шул уңайдан бакчада бәйрәм узды. Бу нәниләрнең күбесе әлеге бакчаның 2нче корпусы 3 яшькә кадәр тәрбияләнгән төркемнән килгән. Алар белән тәрбиячеләр 1 ел эшләгән, татар теленә укыткан. Бәйрәмдә нәниләр үз сәләтләрен күрсәттеләр. Бәйрәмдә җыр бию башкарып, шигырь сөйләп кенә калмадылар. Халык әкиятләрендә өйрәнгәннәр нәниләр. Шалкан әкиятен оста, матур итеп аңлап башкардылар. Әлбәттә, әти-әниләрнең ярдәме дә зур булган. Балаларны татар төркеменә кабул итү бәйрәме алдыннан иң беренче эш нәкъ менә ата-аналар белән алып барылган. Устаханәләр уздырылган. Әти-әниләр белән инде без менә мастер-класс уздырдык. Калфак тиктек, түбәтәй тиктек. Әти-әниләргә ул бик нык ошады. Без әле беренче тапкыр гына шулай тегәбез калфаклар, түбәтәйләр. Бакчада татар телен, халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Шуңа да 107-нче бакчадагы тәрбия эшләре белән таныш милләттәшләребез. Улларын, кызларын бирегә теләп китерәләр. Ландыш Латыйпова 3 бала анасы. Сабыйлары әлеге бакчада тәрбия ала. Өйдә дә, бакчада да милли тәрбия булганда гына уңышка ирешеп була ди ул. Гаиләдә без балалар белән татарча сөйләшәбез. Һәм аларга балалар бакчасында җиңелрәк миңа калса.
Алар тәрбиячеләрнең дә сүзләрен аңлыйлар, җырларның сүзләрен, шигырьләрне тизрәк ятлыйлар. Әлбәттә инде гаиләнең өлеше бик зур. Бакчага татарлар гына түгел, катнаш гаиләләрдән һәм хәтта башка милләт вәкилләре дә нәниләрен алып килә. Без аларны төркемгә алганда һәрбер ата-ана белән сөйләшәбез. Безнең балалар бакчасы менә татар телен өйрәнү буенча, халкыбызның гореф-гадәтләре буенча без инде шөгыльләнәбез. Сез аларга ризамы? Алар инде бик теләп шушы бакчага киләләр, чөнки без инде татар бистәсендә торабыз. Безнең күршеләребез, безнең дусларыбыз да татар гаиләләреннән без татар телен белергә тиеш, өйрәнергә тиеш дип алар үзләренең теләкләрен белдерәләр. Бәйрәмнең иң югары ноктасы малайлар кызларны энҗе бөртекләре бакчасына кабул итү. Безнең энҗе бөртекләре. Төркемдәге һәр 29 балага энҗе бөртекләре тапшырылды. Мәктәпкәчә бу балалар бакчада бик күп һөнәрләр өйрәнеп, туган телебезне, татар халкының йолаларын, гореф-гадәтләрен үзләштерәчәк. Ижауда Назир Нуманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Оренбург өлкәсе Татар Каргалысы авылының 230 еллык мәчете. Бу хакта Фирүзә Әбсәләмова сөйләр. Кушманара исемендәге мәчет Екатерина патша вакытларында салынган. Совет власти вакытларында, революциядан соң бу мәчет эшләп торган. Пермь крае Барда районына 100 ел. Бу бәйрәмне Казанда да билгеләп үттеләр. Мусульман халкына Мәккә кебек Казан безгә шундый. Без анда шундый татарлыкны яратып яшибез. Татарча аралашып, мин хәзер дә күләм, без урыс телендә, татар телендә укыган кешеләр. Оренбург өлкәсенә юл тотыйк. Татар Каргалысы авылының иң борынгы гыйбадәтханәсе 2 гасырдан соң үз хәленә кайтып, янәдән 2 манаралы булды. Куш манара соңгы вакытларда авылда төзекләндерелгән икенче мәчет. Гыйбадәтханә мәдәният объекты дип табыла һәм реставрация эшләре махсус проект буенча гына башкарыла. Борынгы мәчетнең төзекләндерү эшләре барышы хакында Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова видеоязмасы. Каргалы авылында Екатерина патша вакытларында салынган мәчетләр барлыгы 11 мәчет булган. Аларның берсе менә шушы Кушманара исемендәге мәчет. Ул 8-нче хисап буенча булган. Кушманара мәчет ул кирпичтан салынган. 2 манарасы булган. Һәм дә менә шушы мәчетнең эшләве туктамастан Совет власти вакытларында, революциядан соң бу мәчет эшләп торган. Кушманара мәчете авылда 1795 елда төзелгән. 8-нче гыйбадәт йорты. Элекке манараларда болгар стиле сизелә, әмма архитектур шешелеше бер. Әлеге адымнар да төрки мусульман цивилизациясында архитектура уртак булганлыгын күрсәтә. Тарихи фотолар моңа дәлил. Гыйбадәтханә мәдәният объекты буларак аның барлык эшләре дә махсус стандартларга туры килергә тиеш. Кушманара памятник культуры хисабында шуңа күрә проектлар ясатып, илеке вакытта ничек сифат булган, шуны кайтарып ясатырга тырыштык. Шулай да элекке һәм хәзерге мәчет манарасы арасында аерма бармы икән? Әзрәк үзгәреше нәрсәдә илеке вакытта манаралар юанрак булган. Юан булу сәбәбе нәрсәдә баскычлар винтообразный булган. Шуңа күрә илеке вакытта электричество булмаган, азан манараларга менеп әйткәннәр, Алланың рәхмәте, микрофоннар бар, усилительләр бар. Шуңа күрә муазиннар мәчетнең ишеннән азан айтып, усилительләр аркылы бөтен авылга тарала азан тавышы. Мәчетнең яңа манаралары төсле тимердән башкарыла. Белгечләр фикеренчә, ул ярты гасыр дәвамында да бузылырга тиеш түгел. Ойларында заманча технологиялар буенча кыйммәтле металлдан эшләнгән. Манара күтәрү, ой кую, салада соңгы елларда матур гадәткә әйләнде. Төп эшләр дә тәмамланып килә. Идәннәр, штукатурка эшләре, электричество, отоплениялар һәммәсе яңадан эшләнде. Комплекс ясадык. Анда столовый, тәһарәтхана,
һәм дә котельный шунда урнашкан. Мен плотник, хәзер идарәне монда эшлибез. Мәчетләрдә эшләгәнегез бар инде. Имангулованың мәчеттә крышу делали. Центральный мәчеттә дә эшләдек, инде яна Салам мәчеттә дә эшләдек. Диварлар калынлыгы метр ярым. Бу кыш көне салкыннан җәйләрен исседән саклаган. Мәчетнең икенче катында ныклап тотарга ярдәм иткән. Диварларның тирә-якларын цикләндерүдә дә элекке ысулларын кулланалар. 2025 ел бу мәчетнең юбилее була. Шушы мәчетебезгә 230 ел тула. Шуңа күрә зур бәйрәм итеп үткәрергә тырышабыз. Татар Каргалысы авылыннан Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Пермь крае Барда районы оешуына 100 ел. Биредә милләттәшләребез күпләп яши. Татар мәктәпләре эшли, ана телебездә газета чыга, татар ансамбльләре бар. Элегелектән Татарстан белән ике арада ныклы элемтәләр урнашкан. 100 еллыкны бәйрәм итү өчен татар башкаласы Казанга 100 кеше килде. Бөтендөнья татар конгрессында әлеге делегация белән очрашу узды. Аннан соң кунаклар Казанның истәлекле урыннары буенча экскурсиядә булды. Ә инде кич Барда районы халкы үзенең һөнәрләре, сәләтләрен күрсәтте. Тулырак безнең видеоязма. Ленин мәдәният сарайында халыкны Пермь крае Барда районының Җиңәшәй фольклор бию ансамбле каршы алды. Тыл буе татарларына хас хәрәкәтләр һәм кием. Бу күлмәкне кышытканнан теккәннәр. Обрабатывать иткәч, инде үзенә төрле төсләр кирәк бит инде әйме. Шүгендерне использовать иткәннәр, кишерне. Менә бу күлмәккә 300 ел. Бу күлмәк Bundan bunga бирелгән, яшь кыз кияүгә чыкканда уга бу күлмәкне биргәннәр, ул үзенеке шу кияүгә чыккан бәйрәмендә шу күлмәген кигән. Казанда гүбәдия дисезләр, бездә гүлбәдия. Икешәр көн пешерәләр иде аны. Мондагы кебек курт салмыйлар. Катлы, үзебездә нәрсә үсә? Кура җиләге, җир җиләге, шортлама дип әйтәбез, җир җиләге. Өмәҗе дип әйтәбез, малина. Менә шуларны киптереп, мәк Әлбәттә кушлар шунда 3 катлы гүлбәдия белән килсә кудагыйлар, значит алар 3 көн кунып китәләр. 5 катлы гүлбәдия белән килсә 5 көн йоклап китәләр. Барда Урал округындагы иң зур татар төбәге. Бу яклар үзенең рухи тормышы белән Татарстанга бәйле. Татарстанда Барда көннәре инде 4нче тапкыр оештырыла. Барда үзенең түбәтәйләре белән дан тота һәм биредә дә аларны бик күп җирдә күрергә мөмкин иде. Барда түбәтәе нәрсә белән аерылып тора икән? Барда түбәтәе үзенең формасы белән аерылып тора. Колыш, 4 линиялар белән цилиндрический форма. Узорлары аларның каждыйның разный. Bu eski şeyini muzeyden qarab indi ясадым. Барда түбәтәе җырының көй авторы, мөгаллим, композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Мәсгуд Имашев та Барда районыннан. Милләтпәрвәр шагыйрь, фольклорчы, җәмәгать эшлеклесе Рәшит Яхфәров та бу төбәктә туган. Гомумән район талантларга бай. Мусульман халкына Мәккә кебек Казан безгә шундый. Без анда шундый татарлыкны яратып яшибез. Татарча аралашып, мен хәзер дә көләм, без урыс телендә, татар телендә укыган кешеләр. Дөрестән дә шулай. Һәм шушы татарлыкны ярату, мәдәнияткә ниндидер ярату хисе уятадыр миңа калса. Барда районы 100 ел элек 1924 елда гына оешса да, татарлар биредә элек-электән булган. Габдулла Тукайның бабасы Зиннәтулла хәзрәт Барда ягыннан. Татар шагыйре Сәгыйд Сүнчәләй 1908-1915 елларда Пермь губернасының Барда төбәгендәге Сараш һәм Султанай авылларында укыта. Азатлык көрәшенең башында торган Батыршаның тарихи изләре дә Пермь крае Барда төбәге белән тыгыз бәйләнештә. Бай авылда 2 ел белем бирә һәм имам булып тора. Гомумән бу якларга татарлар 9 гасырда ук күченә башлаган. Элек булган меховой путь Урта Азия белән безнең Идел буена кадәр, Урта Иделгә кадәр көмеш юлы булган. Шул көмеш юлыннан соң меховой сәүдә иткәннәр. Менә безнең ата-бабалар, болгарлар шул вакытта укылган. Алтын Урда чорында Пермь краеның хәзерге җирләре, Урал җирләре Алтын Урданың җире булган. Казан ханлыгы вакытта бу җирләр Казан ханлыгының йогынтысында булганнар, сәүдә булып торган.
Bu yerler indi irterek Rus devletine kirseler de Novgorod'un uskuynikları kilip bunda. Lakin o vakitte o Tatarlar yaşagan. Kardeşlerine biz bir koşan da şiirge bakan kılık barmadık. Bu bizge bik yakın bik kadarlı. Tatarstan rayonlarına kilip kirgen kılık resim bardaga. Tatar tarihinde 2 mertebe bik yukarı derecede bütün Россия Tatar avulları saban uygulanan rayon olarak. Birincisi biz anın 2013 yılda Üniversiade yılında uyuşturduk. Әлеге şaralar kısalarında büyük Tukayımızga heykel açıldı. Bu yıl 2024 yılda Sabantuy kısalarında bizning patriot şair Musa Celil'ge heykel açtı. Rayonның 100 yılлыгына яңа мәктәпләр, мәдәният йортын файдалануга тапшырганнар. Авылда парк, бакчалар булдырыла, буз сарайын ачалар. Иң мөһиме, һәр җирдә татарча сөйләм яңгырый. Пермь крайының Барда районында гына да 50-гә якын татар авылы бар. Менә без бүгенге көндә Пермь крайының татарларының үзәге булып торабыз. Районыбызда 26 меңнән күбрәк кеше яши. Гомумән безнең районыбызда 90%-тан күбрәк татар башкортлары яши. Бүгенге көндә без менә районыбызның 100 еллык тарихы булган үзебезнең делегация белән Казанга килдек. Инде бүген бик зур рәхмәт әйтәсе килә үзебезнең губернаторыбызга, рәискә, менә шушындый мөмкинлекләр биргән өчен безнең һәрвакыт катнашып, элемтәдә торабыз Татарстан белән. Безгә шулай ук Татарстан ел сайын татар китаплары бүләк итә. Бездә татарча укулар да алып барыла. Барча мәктәпләрдә безнең bütün балаларыбыз инде ул татар телен өйрәнәләр. Шулай ук безнең коллективлар татарча бар инде бик күп бүген карап китә алабыз инде без аларны үзебезгә алып килдек инде. Барда районында татарча телерадио тапшырулар чыга. Пермь крайы татарлары турында айга бер тапкыр Халык шишмәсе газетасын алдыралар. Моннан тыш 2 телдә атнага 2 тапкыр 3000 тираж белән Таң газетасы чыгып килә. 90 ел дәврендә чыга. Менә инде тарихка карасак, ул сугыш елларында да крайда шул 1-2 газета гына чыгып калган. Шуларның берсе инде безнең Таң газетабыз. Районда безнең газетаны яратып укыйлар. Яшьләребез күбрәк инде менә электронный вариантына языла башладылар. Газетада район тормышы, күренекле кешеләре, гаиләләр урын ала. Барда районының 100 еллык бәйрәменә дә үрнәк гаилә Венера һәм Митхәт Нурсубиннар килгән иде. Митхәт ага үзе тумышы белән Барда төбәгеннән. Венера ханымның әнисе дә шул яктан. Шулай да бер-берсен Казанда тапканнар. Без Казанга ишегит килгәнек. Безнең единственный бер адрес бардыр. Алар безне кабул иттеләр, без шулай таныштык. Ул вакытта без дуслардыр, анан бер елдан соң уйланыштык. 60 ел булды инде безнең бергә яшәгәнгә. Хәрәкәт бик булыша. Без ел сайын 9 майда очрашабыз. Безнең Барда Сабантуй дип атала. Дербышка урманында. Ничә ел уже? Ничә ел? 71 елдан башлап. Татарстанда Барда көннәре 3 көн дәвам итте. Арча районына да бардылар. 2 район арасында социаль-икътисади хезмәттәшлек турында килешү кабат яңартылды. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Күпме татар ши җирләргә китеп тирләр түккән, доннар казанган. Канатлары канап кайрылса да айрылмаган җаны Казаннан. Шулай дип язып калдырган шагыйрь Разил Вәлиев. Шунысы сөенечле, милләттәшләребез кайда яшәсә дә татарлыгын саклап, берләшеп яши һәм һәр вакыт шулай дәвам итсә иде дип тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Исән-имин булыгыз.